Xayrli kun малайлар һәм кызлар, эрудитлар һәм кызыксынучан яшүсмерләр. Эфирда акыл батыл тапшыруы. Бүген үзләренең белемнәрен сынарга һәм минем сорауларыма җавап бирергә Илзидә белән Камилә килгән. Сәлам, дуслар. Сәлам. Мин Гатауллина Камилә. Казан шәһәре Совет районы 171 мәктәбенең 6 А сыйныф укучысы. Мин җырларга һәм рәсем ясарга яратам. Мин Каримбекова Илзидә. Казан шәһәренең 171 мәктәбенең 6 А сыйныфында белем алам. Буш вакытымда мин җырлыйм, биим һәм укыйм. Уенны башлаганчы сезгә бер җиңел генә сорау бирим әле. И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Бу елларны кем язган? Габдулла Тукай. Әлбәттә инде Габдулла Тукай. Апрельне Тукай ае диләр. Чөнки 26 апрель көнне аның туган көне. Һәм безнең тапшыруда да бүген барлык сораулар Тукай иҗатына багышланган булыр. Шулай итеп без уеныбызны башлыйбыз. Беренче тур. Тапшыруның беренче турында катнашучыларга 3 сорау бирелә. Катнашучылар үз җавапларын үзләре бәяли. Бердән алып 10га кадәр теләсә кайсы балны сөйләй аласыз. Җавап вариантлары арасыннан берсен сайлап әйтергә кирәк. Әгәр ул дөрес икән, бал катнашучы исәбенә була. Юк икән, бал бирелми. Кагыйдәләр менә шундый. Сез әзер булсагыз, беренче сорауны яңгыратам. Галинең дусты кем? Сорауга беренче булып Камилә җавап бирә, шуңа күрә балны да беренче булып ул куя. Ничә бал куясың, Камилә? 5. 5 бал яхшы. Ә аның көндәше Илзидә ничә бал куя? 4 бал куям. Илзидә 4 бал куйды. Яхшы, балларны белдек. Хәзер мин сезгә вариантларны күрсәтәм. Вәли, Акбай, Кәҗә, Күбәләк, Сандугач. Мин 4-нче вариантны сайлыйм. Син Күбәләк дип саныйсың аны? Әйе. Бик кызыклы җавап. Җавабымны кабул иттем. Ә хәзер Илзидәнең чираты. Син шуны дисең? Мин 5-нче вариантны сайлыйм. Син Сандугач дип саныйсың? Әйе. Бик кызыклы җавап бирдегез. Җавапларыгызны кабул иттем. Сез дөрес җавапны экранда күрәсездер инде, дусларым. Әлбәттә, Кәҗә. Безнең Гали бигрәк тату Кәҗә белән. Менә Кәҗә карап тора тәрәзәдән, Гали аны ширәм белән кунак итә. Кәҗә рәхмәт укый, сакалын селкетә. Бу юллар Тукайның Гали белән Кәҗә шигыреннән. Димәк, 3нче вариант сайларга кирәк иде. Дәвам итәбез. Киләсе сорау. Шүрәле әкиятендәге егет кайсы авылда яши? Бу юлда инде беренче булып Илзидә җавап бирә, шуңа күрә балны да беренче булып ул куя. Ничә бал куясың? Мин 6 бал куям. 6 бал, ә аның көндәше Камилә ничә бал куя? Мин дә 6 бал куям. Ике катнашучы да 6 бал куйды. Балларны белдек. Хәзер мин сезгә вариантларны күрсәтәм. Ушлавыч, Кырлай, Олыяз, Балыклы һәм Эчиле. Илзидә әзерме син? Әйе. Тыңлыйм сине. Мин 2нче вариантны сайлыйм. Димәк, син Кырлай дип саныйсың? Әйе. Яхшы, җавабымны кабул иттем. Ә хәзер Камиләнең чираты. Мин дә Кырлай дип уйлыйм. Димәк, син Илзидә белән килешәсең, шулаймы? Әйе. Яхшы, җавапларыгызны кабул иттем. Нәкъ Казан артында бардыр бер авыл Кырлай диләр. Җырлаганда көй өчен тавыклары җырлай диләр. Бу юллар Шүрәле әкиятеннән. 2нче вариант Кырлайны сайларга кирәк иде. Тукайны 7 яшеннән үзенә сыендырган, соңыннан аны гомере буе рухландырган Яңа Кырлай авылында бүген Габдулла Тукай музее, Сәгъди абзый ихатасы һәм Әхмәтхан Байырты шагыйрьгә кагылышлы хатирәләрне саклый. Бу Кырлай авылы минем дөньяга иң элек үзем ачылган урыным дип язган Тукай. Беренче турның соңгы сорауына да килеп җиттек. Бу сорау бер кадәр катлаулырак булыр, әмма Тукайның иҗатын әйбәт беләсез икән, сез аңа бик тиз җавап табарсыз дип ышанам. Тыңлыйбыз. Сандугачны иреккә өчерүче кызның исеме. Чират Камиләдә калды. Камилә ничә бал куясың? Мин бу сорауга 5 бал куям. 5 бал. Ә аның көндәше Илзидә ничә бал куя? Мин 6 бал куям. Илзидә 6 бал куйды. Балларны белдек. Хәзер мин сезгә җавап вариантларын күрсәтәм. Ләмига, Газизә, Зәйтүнә, Фатима һәм Фатиха. Камилә җавап биреп карады. Мин Фатима дип уйлыйм. Камилә Фатима вариантын сайлады.
Яхшы җавабыңны кабул иттем. Хәзер Илзидә җавап биреп карый. Мин дә Фатыйма дип уйлыйм. Демәк, ике катнашчыбыз да Фатыйма вариантын сайлады. Дөрес микән бу? Хәзер беләбез. Дүртенче вариант Фатыйманы сайларга кирәк иде. Хәтерләсәгез, бу шигырь Фатыйма белән Сандугач дип атала. Ни өчен Сандугач урманда яшәргә тиеш? Ул иректә генә матур итеп җырлый ала, чөнки ул үз оясында, балалары янында. Шуңа да Фатыйма исемле кыз аны иреккә яшерә. Хәзер нәтиҗәләргә тукталыйк. Шулай итеп безнең бу турда Камилә 11 балл, Илзидә 12 балл җыйды. Тукай һәм аның иҗаты турында күбрәк беләсегез килсә, безнең тапшыруны ахырына кадәр карагыз. Икенче турның кагыйдәсе белән таныштырам. Бу турда сезгә ике баганада язылган сүзләр тәкъдим ителәчәк. Беренче баганада төрле предметлар, икенче баганада Тукай язган шигырь һәм әкиятләр. Сезнең бурыч шушы предметларга карап, әсәрне белергә, ягъни ике багананы туры китерергә кирәк. Биремне дөрес башкарган өчен 5 балл биреләчәк. Беренче баганада тарак, чөй, капчык, кәтүк һәм табак. Икенче баганада шаян песи, кәҗә белән сарык, су анасы, сөткә төшкән тычкан һәм шүрәле. Илзидә җавапларыңны тыңлыйм. Тарак, Су анасы, чөй, шүрәле, капчык, кеше белән сарык, кәтүк, шаян песи, табак. сөткә төшкән тычкан. Илзидә минем сорауыма бик тиз генә җавап бирде. Җавапларны кабул иттем. Хәзер Камиләнең чираты. Тарак, Су анасы, чөй, шүрәле, капчык, кәҗә белән сарык, кәтүк шаян песи, һәм табак. сөткә төшкән тычкан. Камилә дә минем бу сорауыма бик тиз җавап бирде. Җавапларыгызны кабул иттем. Көнгә каршы ялтырый кулындагы алтын тарак. Шул тарак берлән утыра тузгыган сачын тарак. Бу еллар Су анасы әкиятеннән. Суккалый торгач, ахырда чөй чыгып, бушап китеп, Шүрәленең бармагы калды, кысылды шап итеп. Шүрәле әкиятеннән үзек булды бу. Икесенә бер зур гына капчык тегеп, китте булар кырга таба, сәфәр чыгып. Кемнәр дисәгез, әлбәттә, кәҗә белән сарык. Әписе яшерен генә яткан кәтүкне күзлидер. Тукта селкенмәсме ди ул, бер дә җаны түзмидер. Инде аңлагансыздыр, сүз шаян песи турында бара. Ничектер белмимен, бер көн идән асты кышы тышкан, егылган да келәттә бер табак сөткә килеп төшкән. Дөрес җавапларны белдек, әфәрин дусларым. Тукай иҗатын сез яхшы беләсез. Моңа хәзер инде шигем юк. Өченче турга күчәр вакыт. Üçüncü turda da 3 сорау булачак. Җавап вариантлары арасында берсе артык, шул вариантны сайларга кирәк. Җавапны бәяләү хокукы шулай ук катнашучыларның үзендә. Üçüncü турның беренче соравы. Тукай әсәрләре. Камилә, бу турны синнән башлыйбыз. Син бу сорауга ничә балл куярсың? Мин 8 балл куям. 8 балл яхшы. Аның көндәше Илзидә ничә балл куя? Мин 7 балл куям. Илзидә 7 балл куйды. Балларны белдек. Хәзер мин сезгә җавап вариантларын күрсәтәм. Нечкәбил, Шүрәле, Су анасы, Тас, бар ат. Камилә, әзерме син? Әйе. Тыңлыйм сине. Нечкәбил. Габдулла Тукайның әсәре түгел. Яхшы, димәк, безнең Камилә Нечкәбил әлеге исемлектә артык дип саный. Җавабыңны кабул иттем. Хәзер Илзидәнең чираты, син ничә белисең? Мин дә Нечкәбил дип уйлыйм. Димәк, ике катнашчыбыз да Нечкәбил бу исемлектә артык дип саный. Дөрес микән бу? Хәзер беләбез. Артык җавап әлбәттә Нечкәбил. Аны Абдулла Алиш язган. Уңган бал кырты турындагы әкият балаларны да тырыш булып үсәргә өйрәтә. Мин чираттагы сорауны яңгыратам.
Тукай шигырьләренә язылган җырлар. Изидә хәзер синең чиратың ничә бал куясың? Мин 7 бал куям. 7 бал, аның көндәше Камилә ничә бал куя? Мин 9 бал. Камилә 9 бал куйды. Карале, Изидә, Камилә сине уздырам ди. Әйтәгез, мин 8 бал куям. Син 8 бал куясың. Димәк, Изидә 8 бал, Камилә 9 бал куйды. Яхшы, хәзер мин сезгә вариантларны күрсәтәм. Пар ат, туган тел, туган авыл, күбәләгем һәм карлыгач. Әйдә, Изидә җавап биреп кара. Мин күбәләгем дип уйлыйм. Яхшы, җавабыңны кабул иттем. Хәзер Камиләнең чираты, бәлки Камилә башка вариантны сөйләр. Мин дә күбәләгем дип уйлыйм. Димәк, син Изидә белән килешәсең. Әйе. Яхшы, җавапларыгызны кабул иттем. Бу сорауга артык җавап күбәләгем. 4нче вариант. Бу җыр татар халык җырлары арасында иң танылганы дисәм дә артык булмас. Күбәләк гөлләргә кунса гөлләр тибрәләр микән дигән юлларны беләсездер дип уйлыйм. Дөрес, Тукайның да күбәләккә багышланган шигыре һәм хәтта җыры да бар, әмма ул бала белән күбәләк дип атала. Без 3нче турның соңгы соравына килеп җиттек. Ул булайрак яңгырый. Эш беткәч уйнарга ярый шигырендәге персонажлар. Бу шигырь сезгә таныштыр дип саныйм. Камилә, син бу сорауга ничә бал куясың? Мин 8 бал куям. 8 бал. Аның көндәше Изидә ничә бал куя? Мин 10 бал куям. Менә бу юлы инде Изидә Камиләне уздырды. Менә бит. Шулай була ул көндәшлек. Яхшы балларны белдек, әйдәгез хәзер бергәләп вариантларга күз салыйк. Бала, кояш, сандугач, алмагач һәм карлыгач. Камилә, әзермесең? Әйе. Җавабыңны тыңлыйм. Мин карлыгач дип уйлыйм. Камилә, карлыгач әлеге исемлектә артык дип саныйм. Яхшы, җавабыңны кабул иттем. Хәзер Изидәнең чираты. Мин дә карлыгач дип уйлыйм. Димәк, син Камилә белән килешәсең, шулаймы? Әйе. Яхшы, җавапларыгызны кабул иттем. Дөрес җавап бирдегез микән? Хәзер беләбез. Әлеге шигырьдә һәр эшне үз вакытында эшли торган бала турында сүз бара. Аны кояш, сандугач, алмагач урамга уйнарга чакырсалар да, ул үй эшләрен әзерләп бетермичә урыннан тормый. Артык җавап карлыгач иде. 5нче вариант. Без шулай итеп 3нче турны төгәлләдек, дусларым. Шулай итеп безнең бу турда Камилә 25 бал, Изидә 25 бал туплады. Гомум исәп булайрак: Камиләнең 41 бал, Изидәнең 42 бал булды. Алда безне, дусларым, бик кызыклы 4нче хәл иткеч тур көтә. Хәзер сезнең тизлекне тикшерергә чират җитте. Дөресрәге, тиз арада җавап бирүегезне сынарбыз. Бу турда сезнең һәр кайсыгызга да 10 сорау әзерләнгән. Һәр дөрес җавап өчен 1 бал сезнең исәпкә. Тик сорау яңгырауга сездән җавап кирәк. Изидә, әзермесең? Әйе. Алайса киттек. Карак малайны куркыткан хатын кем? Тарак урлагач куркыта. Су анасы? Су анасы, дөрес. Былтыр утынны нәрсә белән кискән? Тапор. Тапор, балта, дөрес. Юл өстендә кәҗә белән сарык нәрсә табалар? Бүре башы. Дөрес. Су анасының тарагы нинди металдан? Золото. Алтын, дөрес. Тукайның шигырендә бала кайсы бөҗәк белән сөйләшә? Күбәләк. Дөрес. Шаян песи хуҗасының исеме ничек? Лемира. Тукайның автобиографик әсәре? Истә калган. Кабул итәм, дөрес. Тукай утырып йөргән транспорт түре? Нинди транспортта йөргән Тукай? Аның шигырендә бар. Ат. Ат, дөрес. Дәвам итәбез. Карлыгач балаларына нәрсә тотып кайта? Алма. Шибен ширки. Дәвам итәбез. Кызыклы шәкерткә ничә ай? 2. 2 яисә 3. Шулай итеп, бу җавабыңны кабул иттем. Һәм син шулай итеп бу турда 8 бал җыйдың. Хәзер Камиләнең чираты.
Камилә, әзермесең? Әзер. Алайса китте. Шүрәлене хәйләләгән батырның исеме ничек? Былтыр. Дөрес. Малайны куганда су анасын нәрсәләр куркыта? Су анасын нәрсәләр куркыта? Бер. Ике. Этләр куркыта аны. Кәҗә белән сарык нәрсә пешерәләр? Бутка. Дөрес. Капчыкта ничә бүре башы була? Бер. Бер, дөрес. Карлыгач шигырендәге кышчык нәрсәдән оя ясый? Бер. Ике. Балчыктан. Кызыклы шәкертнең исеме? Бер. Ике. Акбай. Тукайның татарның гимнына әйләнгән әсәре? Туган. Тел. Туган тел, дөрес. Тышкан кая төшкән? Суга. Юк, сөткә. Шигырдәге күбәләк ничә көн яши? Бер. Бер, дөрес. Ләмига кемгә күлмәк тегә? Бер, ике, өч. Курчагына. Шулай итеп, Камилә безнең бу турда 5 балл туплады. Гомуми уен нәтиҗәсенә килгәндә, булайрак. Изидә безнең бүгенге уенда 50 балл, Камилә 46 балл җыйды. Бүгенге уен өчен катнашучыларыбызның икесенә дә әфәрин диясе килә. Менә ни кадәр мирасны барладык бүген. Буларның барысы да күңелебезгә Тукай теле, татар теле, ана теле аша сеңгән. Мин исә сезне белем мәйданында көч сынашырга чакырып калам. Тапшыруның чыгарылышлары Шаян ТВ.ру сайтында яки Шаян ТВ.ның YouTube каналында. Языл һәм яңалыклардан хәбәрдар бул. Киләсе чәршәмбедә очрашканга кадәр сау булыгыз! Сау булыгыз!